Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Автомобиль сөючеләр дә, җәяүлеләр дә, чолалар каршы тарту эшләренең барышыннан канәгать түгел ни өчен. Солдатка ярдәм ит 21-нче балалар бакчасында хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыю буенча акция узды. Автомобиль сөючеләр дә, җәяүлеләр дә безнең кайнар элемтәгә мөрәҗәгать итә. Алар каршы тарту эшләренең барышыннан канәгать түгел. Шәһәрдәшләр сүзләренчә, төп магистральләрдә барысы да яхшы, ләкин квартал эчендәге һәм йорт яны юлларына сораулар бар. Бүген безнең төшерү төркеме Яңа шәһәрнең 7-нче комплексында булды. Яңа шәһәрнең 7-10 һәм 7-26 йортларыннан ерак түгел, юл өлешендә йөрерлек түгел. 2 машина очраса, узып китүе авыр. Автомобиль сөючеләр сүзләренчә, юл төшемнәренә Ваня циклоны чорнан ук кар чистартылмаган, ә монда инде Ольга циклоны үзе белән тагын кар алып килде. Чистартмый инде күптән дә чистартканнары юк. Машина белән җирлек түгел, аслар эләгә машинаның аскы ниләре. Үзебез чистартабыз. Һәр вакытта да җәяүлеләр тайгак юлга чыгып, тигезлекне саклап кала алмыйлар. Карның калын катламы астында бозлавык. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә, коляскалы әниләргә һәм өлкәннәргә аеруча авыр. Карлар күп, бик яхшы була җәйге өчен. Җир зломлы булачак, уңышлар әйбәт булачак. Исәнлекләргә дә булсын. Республиканың гидромет үзәге фаразлавынча 12 февральдә төнге сәгатьләрдә температура 25 градуска кадәр төшә, явым-төшемсез көндез 14 градуска кадәр көтелә. 13 февральдә күпчелек районнарда кар булырга мөмкин. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Җәяүлеләр һәм машина йөртүчеләр карның вакытында чистартылмавыннан зарлана. Шул ук вакытта юлчылар тәүлек әйләнәсе эшлиләр. Меңләгән җыештыручылар тротуарларны һәм җәяүлеләр юлларын чистарталар. Аларның берсе Рәүфинә Медатова. Ул 30-нчы комплекста тәртип өчен җаваплы. Кышын ишегалды җыештыручының авыр хезмәте турында хезмәттәшем дәвам итә. Кар чистарту өчен көч һәм күп вакыт китә, ләкин Рәүфинә Медатова өметсезлеккә бирелми. Моңа вакыт та юк дип шаярта ул. 40 елга якын ул ишегалды җыештыручысы булып эшли. Аның хәтерендә бу икенче шундый карлы кыш дип уртаклаша хатын. Еще эта зима очень тяжелая, снежная. Даже ежи понимает. Ну, оставляет в тротуарах и машины. Потом говорит, сегодня вот трактор будет. Все равно оставляет машина. Некоторые выходят сами. Чистит. Ә кай вакыт Рәүфинә Медатовага ире дә ярдәм итә. Хәзер аның хәтта ял көне дә юк. Иртәнге сәгать 6-да ул эшкә чыга, тротуарлардан кар һәм бозны чистарта, һәм кичке 4-тә генә кар нәтиҗәләре белән күрешне тәмамлый. Йортта яшәүчеләр сүзләренчә, чиста тротуарлар бу аларның ишегалды җыештыручысының казанышы. Моның өчен алар аңа рәхмәтле. Выпадает снег, убирается. И мусор выставляют каждый день. Всегда чисто, понимаете? Ну вы же увидите уже. Снег сколько шел. Всегда чисто, всегда как бы успевает, старается. Она и там успевает. Ну как бы вот молодец. Каждое утро уже она здесь мусор выносит. Я вот выхожу в 6 утра, например, из дома. Она уже здесь чистит, убирается. Выходной, не выходной, я не знаю, когда у нее выходной. Сколько несмотря, она у нас тут. Шулай ук Рәүфинә Медатова күп балалы әни һәм әби дә, аның 3 улы һәм 2 оныгы бар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Сергей Вильданов, яңалыклар. Солдатка ярдәм ит 21-нче балалар бакчасында хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыю буенча акция узды. Анда балалар, ата-аналар һәм мәктәпкәчә учреждение хезмәткәрләре катнашты. Тулырак калдагы минутларда. Шатлык балалар бакчасында солдатка ярдәм ит акциясе беренче тапкыр гына уздырылмый. Мы активно, значит, просили принять участие по чатам родителей. В группах, естественно, воспитатели проводят беседы. А тем более в преддверии сейчас 23 февраля, очень актуально. Вот. Непосредственно все это складировалось, ну, собирались у нас в коробках. Ата-аналар һәм хезмәткәрләр дарулар, бозылмый торган азык-төлек, капчыклар, чиләкләр, банкалар алып килгән. Балалар рәсемнәр ясап әзерләгән. Балалар таныклар ясаганнар. Күбесендә инде безнең Россия флагы чагыла. 23 февраль бәйрәм турында аларның бәйрәм белән котлыйбыз дигән рәсемнәре. Мәктәпкәчә учреждение белән без бергә инициатив төркеме волонтерлары 2 елга якын хезмәттәшлек итә. Безгә садиклар ярдәм иткәндә без аңа нык канәгать булабыз, сөенәбез.
Оларга мың рәхмәт әйтәбез. Потому что олар зур файдалы эш эшлиләр. Олар безнең өчен, безнең тынычлык өчен хезмәт итәләр. Без аларга исәнлек, саулык телибез инде, нәрсә әйтәсең ди. Худай Тәгалә сакласын инде. Балалар бакчасыннан тыш без бергә инициатив төркеменә 46-нчы комплекста яшәүчеләр битараф булмаган шолалар, мәктәпләр дә ярдәм итә. Гуманитар ярдәмне волонтерлар якын арада җибәрергә планлаштыра. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, Яңалыклар. Еллар узгач күп вакытлар үткәннән соң Шолда һәлак булган фронтовикның туганнарына медальон тапшырдылар. 82-нче кадет мәктәбенә Карам Шаяховның оныгы һәм оныкчыгы чакырылган. Медальонны кайдан тапканнар? Бу сорауга җавапны алдагы минутларда белерсез. Бөек Ватан сугышында катнашучы Карам Шаяховның туганнары озак көткән мизгеле. Хәзер алар үзләренең бабалары белән ниләр булганын беләләр. Әби гомер буе көтте. Хәтта аны икенче кешеләрдә кияүгә дә алырга дип әйткәннәр юк. Ул бер кешегә дә әйтмәде, гомер буе көтте, кайта дип көтте. Раз үлем хәбәре килмәгәч, ул аны менә үлгәнчә хәтле исендә тотып көтте. Карам Шаяховның сөякләрен узган елның августында Төмәннән крейче эзләү отряды тапкан. Аны яхшы сакланган исемле медальоны буенча танырга мөмкин булган. Аны тапшыру буенча мөһим миссияны 82-нче кадет мәктәбе укучылары һәм кадет эзләү отряды үткәрә. Данный медальон был обнаружен на окраине деревни Старая Торопа. Недалеко от нее располагался лагерь для военнопленных наших солдат. Во время Великой Отечественной войны, фактически в самом начале войны, в 1941 году, в плен попадало много наших бойцов, в том числе и Шаяхов Карам, наш соотечественник. Это прежде всего сохранение нашей исторической памяти, памяти о наших предках, дедушках, прадедушках, прабабушках, об их подвиге. И то, что делают наши ребята, кадеты, это позволяет нам еще раз вспоминать, чтить наших героев. Бик рус полководец Александр Суворов әйткәнчә, соңгы солдат җирләнгәнче сугыш тәмамланмаган дип санала. Шул эзләүчеләре тиздән яңадан казу эзләнү эшләренә китәргә ниятли. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Челны, встречай свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 февраля. ТЦ Грин. Первый этаж. Остановка Глобус. Обувная фабрика город Киров принимает обувь на ремонт любой сложности. 10 и 11 февраля. ТЦ Арзан. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.